Хөрмәтле тамашачылар, бүгеннән без сезне әлеге яңа студиядан сәләмлибез. ТНВ-нің виртуаль студиясында түшірілген бірінші тарихқа кіріп қалашақ тапшыру бұ. Олып барушының артында Қазан манзарасы, жер шара иләне, үстелген милли безәкләр түшірілген. Шынлықта исә журналист Ешіл Япма телевидение тілінде айтсәк, хромакей тарттырылған бүлмәдә басып тұра. Қалған барсы да виртуаль студияның ижат жемеші. Дұрысыңын әйткәндә, яңа эш бит инде ул һәр вакыт куркыта. Нинди зур җаваплылык безнең өстә әлеге көннәрдә. Никадәр мөмкинлек, никадәр матур тапшырулар күрсәтә алачакбыз үзебезнең яраткан тамашачыларыбызга, кадерле татарларыбызга. Әлеге студиягә туфлинең үкчәсенә йомшак тышлык киертеп кенә керергә ярый. Юкса махсус үслеккә зыян килергә мөмкин. Кызыл, яшел кием киергә ярамый. Монысы инде тамашачы күрәсе сурәтнең сыйфаты өчен зарур. Біздің студияда үш камера орнатылған, алар артында бір оператор жүрді. Барсы да роботлаштырылған, хәтті оператор да камера білән шеттен тұрып идара етті. Дизайнны бұлдыру үшін ең заманша жайланмалар орнаштырылған. Мұндай алымдарны ілік кино һәм компьютер ойындарын ясағандағына қолданғандар. Бұл ярты жылға созылған қотлаулы қызмет нәтижесі. Данный студия позволяет. Әлеге студияда біз алып барушыны төрлі 3D модельләр фонында түшіре алабыз. Оларны рәсім ясаған кебек алдан әзірләп тә тапшыру яздырған вақытта да күйләп була. Біздің үшін иң мөһиме ут яхшы қойылып, журналистның қияфетіне өзгәреш килмәсен. Тамашашы экранға қарап, бізгә ышанырға тиеш. Студияның майданы нибары 45 квадрат метр, әммә оның мөмкинлекләрен һич шиксез дияргә була. Мәсәлән, хәзер мин таулар арасында табиғат құшағында басып тұрам. Биеклеге қорқыта хәтта. Бір секунд ішінде мен енді опера театры сәхнәсінде басып тұрам, мені көресіз ме? Хәмінді саяхаты бізнің сұңғы нұқтасы бұрынғы хан сарайы. Әлі кішілерінің нешік хәм қойда яшәгәнін әлі нешік көрердік екен. ТНВ заманша студия барлыққа келген бірден бір түбәк телевидениесі. Әліге мұндай мүмкінлік бар. Бірінші хәм «Россия сегодня» каналларында ғына бар. ТНВ-дағы студияны олар білән ішләген білгішлер жиһазландырырға ярдәм итә. Съездили на экскурсии, посмотрели, как. Без башта Мәскәүдәге студия белән таныштык. Февральдә аны җиһазландырган компания белән килешү төзеп, үзебездә башладык. Тора-бара безне Мәскәү белгечләре килеп өйрәтте. Виртуаль студияны 7 ай буе төзегәннәр. Ул ТНВ-ның төп студиясын бушатырга ярдәм итәчәк. Безнең студиябызда 45-тән артык тапшыру яздырыла, һәм моның өчен бары тик бер генә студиябыз бар иде безнең. Бөтен декорацияларны без шулай ук монда саклый идек, ә монда инде декорацияларның да байлыгы күбрәк. Монда инде мөмкинлекләр дә күбрәк, вакыт та күбрәк. Әкренләп ниндер Татарстан брендларын җанландырдык. КАМАЗ, мәсәлән, Дакарда җиңеп кайткан безнең КАМАЗыбыз үтеп китергә мөмкин име. Нефть скважиналары барлыкка килде. ТНВ җитәкчесе Илшат Аминов коллективны бүгенге беренче адымы белән котлады. Хәзер без Нең алда яңа зур үзләштерәсе мөмкинлекләр тора диде. Яңа виртуаль студия ул менә шул диджитал дөньяга керү дигән сүз. Менә ракеталар да очачак, машиналар да үтәчәк, самолетлар да очачак ведущий белән бергә. Миңа да укырга кирәк, режиссерларга, операторларга, безнең теге компьютерный график эшли торган кешеләргә. Менә без аз гына ачтык ишекне. Анда матур итеп эшләр өчен әле бик күп әле күш қойыра керек. Виртуаль студияның үйренеліп, бітмеген яқлары әлі бі хисап. Ел ярым ішінде оны тулы күшіне үшлетіп жіберіп, башқа тапшыруларыны да шушында түшіре башларға ниетлілер. Рузәл Шарипов, Игорь Романов, Яңғасыр каналы.